Тәбрис, сен бұл шәйнен тәмі бойынша аны пішірген кіштонда нәрсе айта аласың? Бұл кіші жеміш ярата бек қаты. Якын. Әшкілтім әйбірлер ярата. Демек шындай тігі. Бұл кішіге татлы сөз керек, мен кересінше бәлкі қомшы керектір. Мен ғаламет әйбәт сатып алушы, хәм сатушы. Қазір шындай дүния қай уақыт қарарларны тезірек қабыл етірге керек. Білмейм. Сдаешь? Бар ма шындай жауап? Тігі мен яратам шындай нервный моментларны қойшан тігі. Напряженка. Менің миссия. Сенің миссия шушы. Қазанны яраттыру. Кіші бульная система бар бізде татарларда. Улым кіші бол. Қойтқанда менің гіл нәрседір ішлеп атасы келе ауылда көпні сұрайсын, әні кәш. Шешек ата гүл үшін, гүл шыңми шешек үшін. Тәбрис дегеш көз алдына бір түрлі көрге көнеккен нәрселердің екінші жағын әйлендіріп шығару, импровизация, хайлакар гына йылмаю. Балалар кебек қызықсынушанлық көз алдына келе. Әмма бүгін Тәбрисні уйлап, көз алдына келтіріп сағыны отырасы түгел үшін ки Тәбрис бүгін бізде қылетті қонақта. Сәлем гүл шешек. Тәбрис Ерулин. Бірінші ширатта оны бүтін дүния татар яшьләре форумы рейсы буларак беләләр. Шәһәр мәдәнияте продюсеры дияргә була Тәбрис турында. Гомумән, табигаты белән продюсер ул. Теләсә кайсы ноктаны хәрәкәткә китерә ала. Бүгенге актуаль мәсьәләләрне Рәдиф Кашапов белән бергә Казан кайный подкастында яктыртып баралар. Тәбрис сине соңгы тапкыр дулкынландырган, иң дулкынландырган хәбәр. Хәзір сен мені мақтадың да, шында бек қаты дулқынланып кеткен еміне. Сен мақтау деп қабыл еттің? Рәтке кіре алмайшын, шындай яқшы кіші екен мен деп. Нәрсе дулқынландырды, кешегіне бек дулқынландым, чүнки біз аштық кофе нұқтасы. Сен өзің сатып қарағанын бар ма? Өзің сатасың? Мен ғаламет әйбәт сатып алушы, хәм сатушы. Ол менің қанда, чүнки біздің нәсілді анда нелер, ішмәкәрлер болған. Мен өзімнің ұн буынны білем. Біздің Қазан артында анда көп кішілерінің дүрсіңін әйткенде бизнесі болған ол вақытны. Хәм әуқат бабайлар Қазанға сатырға нәрседір илткенлер, яқшығынаның іші барған, таш нее болған тігі, склады. Шунан білін әйінді кішінің тігі. Ол вақытта кіші тігі хәлі болған ма, анда ақша шиялған ма, яки yok ма. Менің тағын бір шындай не бар, хоббида түгіл енді ол қызықсыну бар сәйір кішілерге. Ну, яқшы мағынасында сәйір кішілерге. Мен сұраны бермекші генә идем мен сен. Сен ничек кішілерінен барлысың, ничек табасың деп. Менә мен қарайым, киіміне, сөйлеміне, ну, ғадәтті кіші нәрсеге иқтибар ете. Һәм ол башқа кішілерден айрылса, мен ойлаймын, сен яқшы аңлайсың нәрсе турында мен айтам. Һәм андай кішілер меңа қызық, мен алар янына барам, һәм танышырға тырышам. Һәм ничектер ихластан сөйләшә башлыйсың алар белән? Білмейм, мен өзімні бәяләмейм, ләкин балалар кебек қызықсынышаным. Сен ничектер сораулар бирә башлыйсың балалар кебек. Алар бик гади генә сораулар, әмма аларга җавап бирү бик ихласлык таләп итә. Ну, ансы теге нидән инде нәрсәле. Артык уйларга теләк юк, шуңа күрә. Юк, минемчә ул кирсенчә. Ну, белмейм, шундай сәйрәк кешеләр миңа бик ошый, һәм интровертлар гадәттә аларны сәйр диләр инде. Типа үзенә ябылган, ничектер аның аралашасы килми, имештер. Мин алай санамыйм. Мин уйлыйм, кешедә иң мөһиме аның идеялары, уйлары һәм андый кешеләр белән әле бик кызык аралашырга, аларның ничектер менә шикләрен барларга. Тәбрис безгә бит балаларда сиңа дип махсус сораулар җибәрделәр. Әйдә. Хәзер без Зиләне тыңлыйбыз. Тәбрис исеме нәрсә аңлата? Ата-бабалардан калган рухи байлык. Дигән аңлата бу. Ул фарсы теленнән ничектер мин әле теге конгресста эшләгәндә шулай дип әйтә идем, алар әйтәләр, син махсус уйлап чыгаргансыңдыр моны теге. Шулай туры килә эшеңгә дә анда.
Синең турында сине белгән кеше фикер әйткән иде һәм бер сорау калдырды сиңа. Хәзер аны тыңлыйбыз. Ул татар шәһәр мәдәниятен яңадан күтәрде дип әйтәйек инде, заманча татар шәһәр мәдәниятен, чөнки ана хәтле күпчелек татар мәдәниятен теге фольклор белән бәйлидер. Бию, элеккеге теге халык җырлары, именно ул озак еллар менә бу яшьләр форумының рәисе булган вакытта Казанга именно заманча яшьләрчә дип әйтәйек инде шәһәр мәдәнияте кайтты. Менә күп проектлар ошырды, анда печән базары, мин татарча сөйләшәмне, ул башламаса да, ләкин ул аны яңа дәрәҗәгә күтәрде һәм калган бүтән проектлар. Тәбрис ул үзе бик теге ничек дип әйтәйем инде, кешегә белән аралашырга әзер кеше, аның белән всегда уртаклык тел табып була. Шуңа күрә аның минемчә алдагы вакыттагы да менә бу юлын дәвам итсә, аны бик зур уңышлар көтә. Тәбрис, син бит менә Галимҗан Ибраһимов исемендәге татар гимназиясендә укыдың. Менә яшьләргә сөйләп бир әле Галимҗан Ибраһимов турында кызык фактлар, кызык мәгълүмат. Ничек син ул шәхесне яшьләргә нинди форматта күрсәтер идең? Галимҗан Ибраһимов исемендәге гимназияда укыдым мин. Анда музей мин укыганда ачылды. Һәм без аңа ядкар итеп тапшырдык безнең гаиләдә сакланган Галимҗан Ибраһимов тарафыннан язылган дәфтәр гарәп графикасында язылган. Һәм мин ул музейда, кечкенә генә музейда экскурсовод идем. Димәк, без анда төрле телләрдә сөйли идек килгән кунакларга. Ул сезнең гаиләгә каян килеп ләкте ул ускул белән язылган Ибраһимовның? Онсын белмим каян килеп ләккән. Беренчедән безнең авылдагы нигез йорт янды. Аның өчырмасында ята иде китаплар. Совет чорында бәлки аны күрсәтергә ярамаган һәм алар ничектер. Мин аларны яле яңганчы җыеп киткән идем. Әле аңарчы бер өлешен димәк әниләр алып килгәндер Казанга үзләре белән. Чөнки алар гел бездә саклана иде. Менә шундый тарих белешермен. Мин дөресен әйткәндә теге ничектер төпшенмәдем, ничек килеп ләккән ул. Мин уйлыйм, элек бик күп укыганнар, интернет булмаган, шуңа күрә китаплар җыелган, гарәп графикасында да, шуларның арасында менә ул Галимҗан Ибраһимовның да әсәре ләккәндер. Тәбрис, хәзер Салаватның соравын тыңлыйбыз. Карарларны тиз кабул итәсезме? Иң тиз кабул иткән карарыгыз нинди? Мин бер 10 ел элек Harvard Business Review дигән журнал сатып ала идем. Ул 1200 сум тора иде әле ул вакытта. Акчаларымны кырып, сибиреп, җыеп булмаган акчаларга ала идем, чөнки анда шундый топ менеджерлар өчен шундый фәнни мәкаләләр языла иде. Һәм мин анда миңа бик ошый ул. Ул шундый җитди журнал. Гомумән мин журналлар фанаты идем. Минем өйдә менә әти мунчада якканчы бер белмим бик зур коллекциялар анда, популярная механика, анда гео, анда дигән теге табигать турында. Мин бүтән әйбер турында укыйдым. Подряд минем шундый ниндидер информацион ачлык булган ул. 15 ел элек, 10 ел элек түгел. Һәм шунда бизнес Harvard Review'да укыган идем. Ул әйтә, хәзер шундый дөнья, кай вакыт карарларны тизрәк кабул итәргә кирәк. Ул булсын теге ялгыш китсен. Ләкин менә тиз булуы ул дөресрәк. Өстенлек бирә бу карарга. Тәбрис, без сиңа кичкенә генә бер бирим әзерләгән идек. Яхшы. Татар халкы белән бәйле татар халкының табышмаклары. Үзең ачып үзең ука әле һәр кайсын. Иншалла кызыграк булачак. Шунда ашасы килде китергәчтә. Подряд брендә балыймы? Җавап биргән шинде. Бер бүкәндә 7 тишек. Бер бүкәндә 7 тишек. Ул синдә дә бар, миндә дә бар. Ул гомумән бөтен кешедә бар. Бөтен кешедә бар. Ансыз кеше була алмыйдыр мөгаен. Белмим. Сдаюсь. Бармы шунда җавап? Баш. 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 Үзе минем әтинең улы. Әтинең улы. Үзе миңа туган түгел.
Так, үзе минем әтинең улы. Нәрсә була ала минем әтинең улы? Нәрсә түгел инде бу? Кем? Кем? Ул бүген безгә килде. Кунакка. Әтинең улы. Ул бүген безгә кунакка килде. Ул мин? Йо, син. Бар бездә сакаллы бер түрә. Бакчалары күп аның. Берсеннән чыга, берсеннән керә. Нәрсә була ала сакаллы бакчада? Сакаллы бакчаларны басып йөри кемсең инде? Нәрсә соң инде ул? Сакаллы. Кәҗә? Әйе. Тәбрис, эш уңай һәм эш тискәре ягына әйтеп чыга әле. Так, уңай якларны Ярай инде. Берне генә әйтәм. Берне генә әйтәләм. Мин бик коммуникабельный. Кешеләргә ачык һәм өйрәндем кешеләрне аңларга. Эмпатия бик югары минем. Кешене аңлый алам, хәленә керә алам. Аныңча сөйләшә алам, фикер йөртә алам, менә кешене әз генә белеп алсам. Аныңча уйларга менә. Ни өчен шулай иткән ул? Мин бер качан да аны гаепләмим. Аңларга тырышам. Минемчә ул шундый, минем ни булыша гелдә кешеләр белән дуслашырга һәм аралашырга. Бәхетле булып яшәргә гомумән ярдәм итә икән. Тагын бер яхшы як искә төште шул белән бәйле беренчесе белән. Миңа негатив әйткәндә ниндидер токсичный кешеләр бар бит инде. Менә алар белән ничектер теге уңайсыз, алар ничектер үпкәләтеп сөйлиләр. Мин аларның сүзләрен кабул итмәскә өйрәндем. Ничек өйрәндең? Әйтәм. Менә ниндидер астралга китәм дә, тыңлап утырам. Әйе дип. Әйе. Ничек китәсез син анда? Бетергәндә кеше гадәттә андый кеше сулап куя. Менә кешеләр игътибар дип. Мин шул моментны кире кайтам, короче. Менә шулай утырам. Син башта ук шулай идеңме? Әле син Юк, өйрәндем. Ниндидер шундый белмим, ничек өйрәнгәнемне дә теге тренинглар уздыра алмыйм, сөйләп. Ләкин менә шундый сыйфат бар. Тагын сискәре яктан мин соңга калам. Бик еш. Чөнки минем өчен вакыт теге мин яратам шундый нервный моментларны, кайчан теге напряженка, күп эш килеп тыгыла, исеңә шул ук моментта бөтен әйберне тиз эшләп атырга кирәк. Һәм андый моментта нигә тизрәк тә эшләнеләр кебек ул. Анда баш мие тизрәк эшли ул вакытны. Еш кына кешеләрне подводить иткән бар. Эшләмичә, дөрес эшләмичә, ялгышып, менә сез дә кичерегез. Тәбрис минем тормышка шундый көтмәгәндә киеп керде ул, ниндидер туфан шикелле. Һәм тырыша минем бөтен күзаллауларыма үземнән ниндидер өлеш кертергә һәм үзгәртергә. Миңа анда иң ошаган әйбер һәм миңа калса иң мөһим әйбер ул кешеләр турында яхшы фикер әйтергә, комплиментлар күп итеп әйтергә, курыкмаска өйрәтә мине. Мин ияләшмәгән кешеләргә җылы сүз әйтергә һәм үзем кабул итәргә. Ул өйрәтә мине шулай әкренләп кешеләргә матур сүзләр әйтергә һәм аның мөһимлеге турында өйрәтә. Ул бит мине өйрәтә. Кешеләргә комплиментлар әйтергә. Тәбрис син искиткеч просто. Мин үзем сиңа аны язмас идем һәм әйтмәс идем. Тик синең минем тормышымдагы ролең бик зур. Шуны бел. Тәбрис, синең фикереңчә, синең миссияң нинди бу дөньяда? Минем миссия. Синең миссия шушы. Казанны яраттыра. Әлбәттә үземне. Һәм менә бу теманы, шәһәр темасы, татар темасын, мин ничектер вербовка бара, мин кешегә аңлатам шулай берләрне. Һәм дөньяга ачык булу, менә төрле идеяларга, төрле кешеләргә, төрлелеккә тырышам кешене теге. Хәтта беләсезме, бик агрессив рәвештә. Минемчә миссия үземнең ул бәхетле булу һәм максималь рәвештә якын тирәдәге кешеләрне бәхетле итү. Хәзер Диананы тыңлыйбыз. Сез үз гомерегездә нинди адымга барудан баш тартыр идегез? Хыянат итү. Дусларга, якыннарыма, үземнең эшемә. Соратниклар бар бит әле, менә дуслар бар. Һәм бар кемнәр белән син төрле эшләр эшлисең. Ничектер менә бу әйбер миңа мөһим.
Чөнки мин үзем кешеләргә бик нык ышанам. Дөрес эшләрләр дип, алар яхшы итеп эшлиселәре килә дип ышанам. Һәм әгәр дә ул алай түгел икән, мин бик борчылам. Sütlü şey mi, җимеш? Сөтле, Ай mı, кояш mı? ой, Тоз mu, шикәр mi? шикәр, Италия mı, Испания mı? Италия, Карлыгач mı, Тургай mı? Тургай, Гауга mı, Джуна mı? Гауга. Толстой mı, Достоевский mı? Блин, жуны үпкәләмәсен. Нәрсә та? Толстой mı, Достоевский mı? Кайсы Толстой? Шаяртам. Достоевский, әлбәттә. Блондинка mı, брюнетка mı? Брюнетка. Озак улица түгел. Идел mi, Шулман mı? Идел. Лимон mu, алма mı? Лимон. Кара ипиме, күмәч mi? Кара инде. Телеграм mı, WhatsApp mı? Телеграм. Зәңгәр mı, кызыл mı? Зәңгәр. Ургант mı, дудь mı? Дудь. Опер mı, балет mı? Ой, икесе дә. Кино mı, театр mı? Театр. Ди Каприо mı, Киану Ривз mı? Ди Каприо. Миляш mı, Балан mı? Балан. Алу mı, бирү mü? Икесе дә кызык, конечно. Бер тигез. Мин бик күп кабул итәм кешеләрдән, шуңа гына әйтәм. Ут mı, боз mı? Шулай ук бер тигез ни. Хәзерге вакытта боз. Иссе бит урамда. Познер mı, Михалков mı? Познер. Алтын mı, күмәш mı? Көмеш. Наполеон mı, Македонский mı? Македонский безгә якынрак инде. Доллар mı, евро mı? Доллар. Булат mı, кабан mı? Кабан. Жир mı? Анда алтын ята бит. Жир mı, бию mı? Бию. Бию, тәбір шунды яхшы бию. Алдыгызга зур максатлар куясызмы? Һәм нәрсә турында хыялланасыз? Кичкенә генә максатлар куям, зурдан калам. Чөнки ул максатка ирешәсен, бәхеткә ирешәсен. О, менә бит нәтиҗәсе булды, максатка ирештем дип. Шуңа күрә бик кичкенәсендә куям. Мәсәлән, мин 8дә торам, мәсәлән, анда яки 1дә ятсам да анда иртән торам. Шундай кичкенә генә максатларда куеп куярга тырышам үземә. Зур максатлар гел дә бар. Тагын бер Тартма бар име. Анда мәкаләләр. Үз кадерен белмәгән, кеше кадерен белмәс. Бу һичшиксез шулай. Ул үз кадерен белмәгән. Теге кадерне белү, ул димәк теге, ой, үзеңне генә яратып, шундый ничек әле ул нарциссизм белән авырып йөрү дигән сүз түгел. Кадерен белү ул башка. Үзеңнең нәрсә теләгәнеңне белү, үз урыныңны белү, аңлап эш итү, нәрсәдер эшләгәннән соң рефлексиялар. Мин уйлыйм, моның турында бик күп әйтелгән һәм бу заманасына бик туры килә торган мәкалә. Хәзер Айгөлнең соравын тыңлыйбыз. Балаларыгызның нинди булуын теләр идегез? Һичшиксез бәхетле булуларын теләр идем. Үз юлларын табып, кеше булып, кеше бүлнәй система бар бездә татарларда. Улым кеше бул. Тәбрис, безнең интернеттан да сораулар килә. Хәзер Фәннурга сүзне бирәбез. Тәбрис, син татар шәһәр мәдәниятен үстерүче кеше. Авылда нинди яңалыклар кертер идең син? Шәһәр мәдәниятен үстереп булмый. Беренчедән, мәдәният ул я бар, я юк. Аны продюсировать итеп кенә була. Нера продюсеры. Авылда нәрсә продюсировать татар милләтенең продюсеры. Син татар шәһәр мәдәниятенең продюсеры. Һәм авылда да минем шундый хыял бар иде. Әгәр дә монда ниндидер эшләр килеп чыкмаса, мин кайтам авылга. Һәм анда әйтәм, так, егетләр, әйдәгез җыелыйк әле, уйлашыйк әле. Һәм уйлап табабыз шундый легенда, имештер безнең хәзер бу идея ничектер бик циничны яңгырый. Ләкин бу шаярту инде. Имештер безнең шишмә бөтен авырлардан дәвалый. Дигән легенда чыгарабыз. Бер-ике кешенең видеосын яздырабыз. Имештер менә минем шундый әйбергә үләйдем. Кичкә менә монда барып җиттем.
Һәм эчтем, һәм менә мин нинди карагыз. Һәм бу әлбәттә шаяру инде. Мин ары авылына кайтканда, әтинең алар инде минем яшьтә күчеп киткәннәр Казанга. Кайтканда минем гел нәрсәдер эшләп атасы килә авылда. Менә шул Сине изоляцияда авылга җибәрәсе булган. Әйе, һәм анда якында әле урман, миллион идея бар иде. Һәм авылның нәрсә белән яшәгәнен мин бик яхшы беләм. Татарстанның һәрбер районында булганым бар. Үз авылым белән минем үлемтә югалмаган. Безнең анда җирләр бар. Ул җирләрне без сатмадык. Тутып торабыз, чөнки миндә хыялда бар, анда без кичкенә генә йорт куербыз, һәм без кыйынган күлләрдә минем балалар яки оныклар кыйыныр. Без анда барып китеп йөрербез. Гөмбә җыярга, җиләк җыярга, ял итәргә, энергия җыярга һәм һичшиксез нәрсәдер эшләр өчен. Тәбриз нинди музыка тыңлый икән? Җәйгә плейлист төзеп җибәрсен әле. Күпне сорыйсың, энекәш. Или команда. Гомумән мин яраткан музыка ул бик шәп вообще. Мин менә яхшы якларга өстәрсез анда. Минем музыканы тыңлаган кеше, мәсәлән, машинада яисә эштә куя идем. Кеше сорыйды: "Ва, ничек тыңлап була синең музыканы?" Элек ВКонтактеда тыңлыйдым, хәзер мин Яндекс музыкага күчтем. Һәм андагы тегендәге музыка мондагысы белән аерыла, ләкин шундый ук классный вообще, анда нәрсә генә юк. Син ничек сайдысын ничек табасың? Син сайлап утырасыңмы? Юк, менә серен ачмыйм. Һәм минем плейлист кешеләр өчен ябык. Минем плейлист ВКонтактеда иң якын дустым Галигә ачык, иң якын туганым Ринатка һәм хатыныма Аидага бугай. Менә шул 3 кеше генә доступ бар шушы плейлистка. Һәм Кырын нинди дөрес сорау булган бу синең? Әйе, бу плейлист бәлки кайчандыр төзеп чыгармын да чынлап та. Чөнки мин аларны фильмнардан җыям, ишеткән теге мәкаләләр укыйм, кызыклы яңа йолдызлар бар, шундый зур лейблларның, музыкаль лейблларның эксперименталь юнәлешләре, кая мәсәлән кешене чакыралар, теге җыры гына булган. Һәм ул җырлап карый, аны матур итеп төшереп карыйлар, саунд продюсерлар әз генә теге тарап куяларның шәшендә инде җырларын. Һәм алар теге җырлап карыйлар беренче тапкыр. Хәтта шундый эксперименталь әйберләрне мин карап, ошаганын сайлап, үземнең вкуска туры килгәнен шулай җыям плейлистымны. Син музыкаль продюсер. Хәзер минем плейлистны тагын да күбрәк кеше тыңларга тели. Син хәзер син музыкаль продюсерда була алырдың. Һичшиксез була алыр идем, чөнки продюсер ул технологиясы бар. Син нәрсәдә продюсировать итә аласың? Мин Гөлчәчәкне дә, Тапшырны да. Дип ышанасы килә. Музыка дигәннән Тәбризнең ниндидер үзенә генә хас жанры бар аның. Мин аны импро дип атадым. Ул импровизация инде шундый. Гадәттә ул Оскар уйный булган ул музыканы һәм Тәбриз нәрсәдер сөйли һәм Тәбриз нәрсә сөйләшәгән үзе дә белмичә сөйли булган, дәйме? Ягъни ул шундый импровизацион. Бу сер иде узак вакыт. Без 1-3 ел теләсә нәрсә сөйләп йөрдек шулай. Берлиндә мин хәтерләйм анда. Мин сине күптән ничә ел элек бер язучылар союзы бакчасында булган иде. Анда Рәдиф мине шундый уңайсыз ситуациягә куйды, чөнки андый тема өчен шундый настрой кирәк. Бик каты расслабляться итәргә кирәк. Уйларыңнан азат итәргә кирәк, баш миеңнән ниндидер. Менә көндәлек ниндидер бар иштеге пунктлар. Шулардан азат итеп, ничектер теге шул флоу или ничегә таба теге дулкын буенча барасыннан да. Ләкин мин бу инде бик көлкеле әйбер. Бу һичшиксез ультра мәгънәсез әйбер. Әмма без аны хәзер эшләп карыйк әле, әйдә. Оскар кайтып китте үзенең Башкортстанына, әйдә аңа шылтыратык. Үзенең Башкортстанына. Әйе. Әйдә аңа шылтыратык. Сәлам. Ничек хәлләр, бро? Әйбәт, менә яңгыр башланды ишетәсезме? Ишетәм. Мин гел сине күргәндә яңгыр ишетәм. Син монда куядыңмы? Ул минем тавыштыр. Яки минем күз яшьләре. Бу кичкенә генә хикәя. Бер гөл һәм чәчәк турында. Алар төрле торалар тәрәзә төбендә. Иртән торалар, карыйлар бер-берсенә.
Ләкин кисешмиләр бер кайчанда да. Bir ягында bir ягында чәчәк. Чәчәк ата гөл өчен, гөл шиңми чәчәк өчен. Менә шундыйрак әйбер, короче. Максим. Аскар, рәхмәт. Тәбрис сиңа килгән өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Чын Сиңа күңелдән, менә пафослы түгел, чын күңелдән. Шундый рәхәт синең белән. Син белән ничектер аралашасы килеп тора, кайф күтәрелеп китә. Минем дә син белән аралашып киләсе, аралашып торасы килә. Аралашып тик Тәбрис алга таба да. Ә Амин. бүгенге тапшыру тамам. Хушыгыз. Тәбрис, шәй яхшырак булдымы, калипме? Икесе дә әйбәт менә үз вакытында булды. Сен белән тулысынча килешәм, миңа да икесе дә ошады. Гомумән киләчәктә калип тапшыруын, шәй белән башларга аны, шәй белән шәй генә карарга тәкъдим итәм. Килешә. Бүгенгә шул, хушыгыз дуслар.